ярасы. Яңгыр юалмый сагышны, вакыт аның дәвасы. Кем югалта, кемдер таба, тормыш шулай корылган. Күзгә генә яшьләр тула, сагышлану җырыннан. Тормыш шулай корылган. Газаплардан өмет көчле, сүнмәсен ышанычың. Бәхеткә хакың югалмый, дөньяга яралгачтын. Кем югалта, кемдер таба, тормыш шулай корылган. Күзгә генә яшьләр тула, сагышлану җырыннан. Тормыш шулай корылган, тормыш шулай корылган. Салават Фәтхетдинов! Хәерле кич! Хәерле кич! Исәнмесез! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле казанлылар, Казаныбыз кунаклары. Бүген сезгә без тәкъдим итәбез икенче 25 еллыкның беренче сезонын. О! Катырак әйттек бугай. Котлыйм әле сезне шушы икенче 25 еллыкның башлануы белән. Рәхмәт. Әйе, 25 елга план алгач, үтәргә язсын шуны. Амин. 25 елдан сезгә әле 79 гына яшь була. Кит әле. Әйе, аннан бер елдан 80 яшегезне үткәрербез, Аллаһ бирсә. Амин. Үткәрергә. Шулай Амин, булсын. шулай булсын, әйе. Җәмәгать, бу программада башлап җибәрдек бит әле. Тормыш шулай корылган дип. Менә төштәге сымак кына. Былтыр гына очрашкан идек август аенда. Нинди үзгәрешләр булды илебездә дә, Казаныбызда да, аерым гаиләләрдә дә. Төштәге сымак кына үтеп китте бу бер ел. Кемдер югалткандыр, кемдер тапкандыр. Бер нишләп тә булмый, бары да Алла кулында. Шуңа күрә күргән каяларыгыз булса, соңгысы булсын. Амин. Уңышларыгыз булса, тагын да зур уңышларыгыз алда булсын. Җырчы кеше, егет кеше үзенең бераз олыгая башлаганын үзенең репертуарында сиздерә башлый инде. Менә шул турыда җырлыйм хәзер. Җил җырлата каеннарны дип язган шагыйрь Әсгар Кашфуллин һәм композитор Роберт Тимербаев. Җил җырлата каеннарны. Җил җырлата каеннарны, җырлата имәннәрне. Көчле затлар яратмыйлар җилгә баш игәннәрне. Тик карт тирәк елый җилдә, елый ул талгын гына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Тик карт тирәк елый җилдә, елый ул талгын гына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Җырлый урман, сайрый былбыл, яфраклардан җыр ята. Табигатькә гашыйк заттыр, кояш елмаеп ата. Тик карт тирәк елый җилдә, елый ул талгын гына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Мин дә җилдәй наз уяттым күңелем урманында. Ә мин адашып йөримен уйларым урманында. Тик карт тирәк елый җилдә, елый ул талгын гына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Тик карт тирәк елый җилдә, елый ул талгын гына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Җилле чагын, яшь чакларын, шәп чакларын сагына. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә без бу программада, бу тамашада җырларны бүлдек өч төркемгә, өч циклга бүлдек. Цикл димәгез инде. Ул хатын-кызга кагыла торган әйбер. Рубрика дип сөйләшегез. Әллә нәрсәләр беләсең син. Ярар, синеңчә булсын. Ничек дип әйттең? Рубрика. Рубрика. Өч рубрикага бүлдек. Берсе инде аның яңа җырлар рубрикасы, әле генә башкарып киттек. Аннан инде иске җырлар, таныш җырлар яисә яраткан җырлар дип атадым. Кайсы бер җырларны кабатлап җырларбыз. Һәм дә инде җырлыйсым килгән иде дигән рубрика. Ягъни мәсәлән, ә нишләп әле бу җырны мин җырламаска тиеш дигән бер рубрика да бар. Чөнки кайсы бер матур җырларны бик җырлыйсым килә, ләкин җырларга ярамый, аның кешесе бар, хуҗасы бар. Менә шундый рубрикадан бер җыр җырлыйбыз. Һәм инде бер генә җыр бар минем бу программада. Дусларым күп, Аллага шөкер. Дуслар җитәрлек. Шуңа күрә, ләкин бу сезонда бер генә дустыма бер җыр багышлыйм. Минем дустым бар, Рәшит Самигуллин. Без аның 26 еллык дуслык бәйли безне. Ул татар көрәшен иң югары дәрәҗәгә күтәргән дустым ул минем, эчкерсез дустым. Безне бер дуслыктан башка бер әйбер дә бәйләми. Гаиләләр дуслыгы менә дигән әти, менә дигән ир, менә дигән гаилә кешесе һәм чын дус. Минем бу җырны аңа багышлыйм, чөнки аның тормыш иптәше Чулпаным дигән. Шуңа күрә мин бу җырны Чулпанга Рәшит исеменнән җырлармын. Динә Камалетдинова сүзләре, Гүзәл Мортазин язган бу җыр Чулпаным дигән. Мәңгегә онытмам гомеренең бәхеткә күмелгән ул таңын. Тормышым күгелдә иң якты, иң якты йолдыздай кабындым, Чулпаным. Тормышым күгелдә иң якты, иң якты йолдыздай кабындым, Чулпаным. Юллардан талчыгып кайтканда сагынып каршыма чыгасың. Елмаеп сузасың кулларың, кулларың балкытып яшьлегем дөньясын. Онытмам гомергә яшьлекнең бәхеткә күмелгән ул таңын. Ялгышны төзәттең, язмышны үзгәрттең. Бәхетем, йолдызым, Чулпаным. Ялгышны төзәттең, язмышны үзгәрттең. Бәхетем, йолдызым, Чулпаным. Бәхетем, йолдызым, Чулпаным. Ай. Бу минем дустым Рәшитнең кызы. Шәп җырчы кыз, шәп талантлы кыз Энҗе, Энҗе матурым. Бик зур рәхмәт. Безнең күз алдыбызда үскән балалар барысы да. Әтиләр турында бер җырны җырлыйбыз, икенче елны әниләр турында җырлый идек. Быел икесен дә бергә җырларга булдык, чөнки әтисез әни булып булмый, әнисез әти булып булмый, алар икесе бер бөтен. Шунысы гына кызганыч, әтиләр турында, әниләр турында без татарлар гомумән безнең менә эстрадада әти-әнине югалткач кына, алар үлгәч кенә җырлый башлыйбыз. Нишләптер гел шундый сагышлы җырлар җырлыйбыз. Мин аны аңлыйм. Мин үземчә болай дип аңлыйм. Ни өчен шулай җырлыйбыз без татарлар? Чөнки без татарлар. Без башта югалтабыз, аннан эзлибез. Шуңа күрә шундый җырлар килеп чыгадыр инде. Бу җырда шул әйткән сүзләремә бер куәт булсын. Аның теге ул гомергә истән чыкмый инде, ул үлсә дә, менә мин кайткан саен мин чын кеше сымак сөйләшеп кайтам, әти янына барып, әти янына барып кайтам әле мин дип китәм мин зыяратка. Шуңа күрә исәннәрен дә, үлгәннәрен дә искә төшереп китик. Бик сагышлы җыр. Мин бу җырны бик тиз яраттым. Айдар Тимербаев бу җырны Ләйсән Низамова шигырен язган. Мәгънәле җыр дип атыйм мин бу җырны. Әти җитми икән бу җанга. Саубуллашмый китү ярамый дип өйрәттең бит үзең бишектә. Киттең, әткәй, киттең, соңгы тапкыр күз дә сирпемәдең ишектә. Һәр кешенең үз кайгысы җирдә, тик минеке сыймый җиһанга. Дөньясының уты сүнде дисәм, әти җитми икән бу җанга. Әти җитми икән бу җанга. Синең кием, синең төсең булып, түбәтәең тора моңаеп. Синең юклык башны җиргә орды, әй авырла булмый тураеп. Һәр кешенең үз кайгысы җирдә, тик минеке сыймый җиһанга. Дөньясының уты сүтә дисәм, әти җитми икән бу җанга. Әти җитми икән бу җанга. Сагыш белән тулы йөрәк сыкрый, сынмый күңел, булмый килешеп. Син яраткан болын юлларыннан син Сине эзләп кайтып килешем. Һәр кешенең үз кайгысы җирдә, тик минеке саймый җиһанга. Дөньясының уты сүнде дисәм, әти җитми икән бу җанга. Әти җитми икән бу җанга. Әти җитми икән бу җанга. Бүген более-менее генә булды. Бик зур рәхмәт. Бу минем укучым, җырчы Зөлфәт Фәхретдиновның әнисе. Бик зур рәхмәт. Шәп егет ул. Молодец, яратам мин аны. Яратам дигәннән, теге хәзер егетләр турында яратам дип әйтергә дә куркыныч. Хәзер дөньясы буталды. Мин аны ирләрчә яратам. Яратам дигәннән, ярату ничә төрле була, беләсең? Мәхәббәт ничә төрле була? Мәхәббәт ике төрледер инде. Я була, я юк инде ул. Акча сымак. И, акча сымак. Я бар, я юк. И, чак кына соңгарак калгансың, Ядкәр дустым. Мәхәббәт була икән өч төрле. Өч төрле. Е, беренчесе, мәсәлән, җавапсыз мәхәббәт. Син аны яратасың, ул сине яратмый. СМС җибәрәсең, ул сиңа СМС җибәрми. Шундый, шундый нәрсә инде. Син шуңа гына калдыңмыни хәзер? Барып тормыйсың. Ярар, аның да хәзер мәхәббәт шулай гына бит хәзер. Ярар. Менә берсе шундый мәхәббәт була. Сугышып, талашып, эштән чыгып, гомер буе җәфа чигеп, этләнеп яшәгәннән соң да аерылмыйча картаялар икән, менә бу бәхетле мәхәббәт дип атала ди. Синеке шундыймы, түгелме? Шундыйрак. Шундыйракмы? Татарча диген, татарча. Аннан соң тагын бер мәхәббәт бар икән. Менә кеше ирләренә күз салу дигән әйбер бар бит. Кеше хатынына кызыгу дигән әйбер бар. Шуның аркасында дөньялар бутала, тегесе монысы. Шунысы бер генә, шунысы бер куаныч. Аллага шөкер, менә безнең милләттә бу әйбер юк. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ник көләләр алар? Син күзләрең тирләде бит. Ә? Тирләп чыктың. Үзем әйтәм, үзем оялам. Кара, нишләп минем күзлек тирли бүген? Машинаңда пыяласы тирли. Пахмилдән. Мин синең белән бүген сөйләшмим. Син гел этлеккә генә яр яр. Менә мәңгелек, менә шуның аркасында гаиләләр тарала, ирләр юкка чыга, илләр тарала, сугышлар чыга. Менә шушы мәхәббәтне бетереп, шуңа күрә аны мәңге үтереп булмый. Шуңа күрә менә бу мәңгелек мәхәббәт дип атала икән. Башны бутадың, әйтеп бетерә алмадым. Хәзер Альфред язган бер җырын җырлыйм ярату турында. Альфредның бу җыры кайсы циклга керәдер, белмим. Рубрика дигән. Ну, ярай инде. Альфред, Альфред өчен цикл. Ярату дигән җыр. Бер генә көн күрми торсам, сагынам аккошларны. Зифа камышларга карап, таратам сагышларны. Җилдә дулкын күтәрелә, ургыла аргы ярга. Аерылу чиксез авыр, өзелеп яратканнарга. Якты күлдән зәңгәр күккә сузылган аккош юлы. Кайчан тормышка ашарсың яшьлегемнең хыялы. Җилдә дулкын күтәрелә, ургыла аргы ярга. Аерылу чиксез авыр, өзелеп яратканнарга. Таш камышка кагылса, сулар тибрәлә икән. Ак кошларда йөзәр идем, җилләрдә булсам җилкән. Җилдә дулкын күтәрелә, ургыла аргы ярга. Аерылу чиксез авыр, өзелеп яратканнарга. Җырның авторы Альфред Якшиметов Альшаевский. Аңа ярдәм итә Илфат Шаигов һәм Альфис Галиуллин Чистайский. Җилдә дулкын күтәрелә, ургыла аргы ярга. Аерылу чиксез авыр, өзелеп яратканнарга. Аерылу чиксез авыр, өзелеп яратканнарга. Отсюда. Башланды инде. Икенче 25 еллык имеш. Ха-ха, кызык, оригинальный имеш. Советлар заманында пятилетка булса, Салаватныкы 25 еллык имеш. Аннан миңа ни файда? Ни молока, ни шерсть. Узган ел бит инде шушы сәхнәгә чыгып юбилей концертында әйттем. Бирегез миңа звание дидем. Костюм дидем. Квартира дидем. Бер ел үтте, берәр нәрсә үзгәрдеме? Юк. Алар минем төшемә дә керми. Ун ел киям бит инде менә шушы әтрәк-әләмнәрне. Барысының да юбилейларын үткәрделәр. Фирүзәрнекен үткәрделәр. Хәмдүнәнекен үткәрделәр. Ядкәр хәтле ядкәрне әйтеп киттеләр бит, ә. Бик беләсегез килсә, күптән түгел менә миңа 30 тулды. Юбилей! Давай, давай! Искә дә алмадылар. Бик беләсегез килсә, бөек Тукаебыз туган Әтнә районы данлыклы Кайнсар авылыннан чыккан егет мин. Рәхмәт! Жәлләп кул чабуыгызмы бу? Мине бөтен җирдә таныйлар, беләләр. Менә син мине апай җаным таныйсыңмы? Таныйсың. Барыгыз да таныйсыз. Кызлар даже минем арттан командалары белән чабып йөриләр. Шушы популярлыгым белән ничәдер еллар кемнеңдер ассистенты булып йөр инде син, ә? Адәм көлкесе. Ичмасам, тегесе дә китсә китмәде пенсиягә. Ядкәрен әйтәм инде. Шушы иске-москы костюм киеп тишелеп беткән, вакансия көтеп, минем фанаткаларым гына түгел, үзем картаям бит инде. Нихәл? Эй, Алла чыкты теге әтрәгәләм. Нәрсә булды, нәрсә зарланасың? Нихәл дим? Сине күргәч бетте хәл. Хәлең бетсә йоклый ятып, уятырбыз сызгырып. Кара әле, котлыйм сине. Квартира белән. Юк инде. Звание белән. Юк. Костюм белән. Юк инде. Эй, Икенче Алла. 25 еллыкның беренче сезоны белән. Безнең тагын алда 25 еллык эш көтә, беләсеңме? Эш. Инде 25. Мыскыл итеп торма инде. Тукта, нишләп мыскыл итмим, мыскыл итмим. Мин сине бары тик могҗизалы төшеңнең 26 сезонда дәвам итүе белән генә котладым. Нинди төш? Мин төш вообще күрмим. Ничек инде күрмисең? Ничек инде күрмисең? Менә инде син ничә еллар Салаватның концертын алып барам дип төшләнәсең бит. Минме? Син инде син. Әйтеп торам инде, точно пенсиягә барамын. Эй син, пенсионный фонд. Нәрсә сәхнәгә даруны эчеп чыкмадыңмы әллә? Хәзер үк даруны эчеп чыга әле сәхнәгә. Тукта, тынычлан, тынычлан, тынычлан. Мин сиңа барысын да аңлатам хәзер. Давай аңлат. Син чынлап та төш күрәсең. Менә ничек инде син кыяфәтсез, буең бәләкәй, аягың кәкре, үзең тупас, беткән авылдан чыккан. Гомергә бер китап укымаган малай, Татарстанның халык Рәсәйнең атказанган артисты, Тукай премиясе лауреаты профессор Салават Фәтхетдиновның концертын алып бара аласың ди. Моның өндә булуы мөмкин түгел. Төш күрәсең син, төш. Мин төш күрәмме? Әйе. Мин йоклыйммы? Әй, йоклыйсың. Син дә йоклыйсыңмы? Юк инде, мин йокламыйм, мин синең төшеңдә. Ә мин тамашачыларны да төштә генә күрәмме? Әйе, төштә генә күрәсең. Әнә теге Мирхәтне, камералы Мирхәтне 10 ел буе күрәсең инде. Менә бу әбине дә таныйм әле мин. Былтыр да шул ук киеме белән шул ук урында утыра бу елда. Молодец, молодец, икенче елга да кил. Нинди матур төш бит бу, ә? Нинди гаҗәеп төш. Үзем хәерче авылдан чыккан, китап укымаган Салават Фәтхетдиновның концертын алып барам. Нинди матур, нинди гаҗәеп төш бит бу! Ышанып бетмәслек төш! Ядкәр Закариевич, мин төшемдә теләсә нәрсә эшли аламмы? Теләсә нәрсә эшли аласың. Ай! Нинди матур төш, нинди рәхәт. Әйдә әле син дә, син дә, син дә, син дә. Ядкәр Закариевич, мин төшемдә теләсә кем була аламмы? Теләсә кем була аласың. Заказ бир, кем буласың килә? Мин төшемдә үземне опера йолдызы итеп күрәсем килә. Әйе? Опера йолдызы? Әйе. Нигә? Нигә? Алар бит сәхнәгә бабочкалар тагып, шикарный костюм киеп чыгалар. Булдырып булыр микән? Ә, мөмкин, мөмкин. Мөмкин. Кара әле, опера йолдызы булу өчен шөгыльләнергә кирәк бит. Бик җитди шөгыльләнергә. Мин әзер. Әзер? Әзер. Кем өйрәтә? Кем өйрәтсен инде? Мин өйрәтәм, мин. Минем бит диплом бар. Мин хор дирижерлык бүлеген бетергән кеше. Так, хәзер үк башлыйбыз. Беренче күнегү. До, ре, ми, ля. Ничек? До, ре, ми, ля. А! До, ре, ми, ля Чулпан белән йөрдем. Но после Рамилә киттем инде малай разноска. Гөлнара белән йөрдем, Ләйлә белән йөрдем, Гөлчәчәк белән йөрдем, Айсылу белән йөрдем. Әлфинәдән больницага йөрдем. Әй, тукта әле дим. Әй Алла. Нинди Рамилә? До, ре, ми, ля, ноталар ул, ноталар, аңладыңмы? До, ре, ми, ля, фа, соль, ишеткәнең бармы? Фасольне ишеткән бар. Ай, Алла. Так, пианиносыз булмый бу. Дигән ич! Ул бит синтезатор. А. Һә, сәхнә артында рояль бар анда. Рояль. Ашап була микән? Яшел микән, кызыл микән? Әни, карыйм әле. Чын чынлап ышанды бит бу төш күрүенә. Ядкәр Закариевич! Һә. Сәхнәне буш калдырабызмы, ни? Юк, буш калдырмыйбыз. Башта җыеп ал бу костюмнарыңны. Аһа. Хәзер Салаватның шәкерте җырлый баянга. Ник баянга? Ә, Салаватның таләбе шундый, студент ул баянга җырлап өйрәнергә тиеш ди. Шуңа күрә хәзер, дуслар, сезнең каршыгызда Салаватның шәкерте Разил Исмаилов. Ядкәр Закариевич, мин таптым теге рояльне. Таптыңмы рояльне? Әйдә. Карасын да өйрәнәбезме, кызылын да өйрәнәбезме? Давай өйрәт безне. Уяна иргин болыннар, башла гөл керфекләре. Тибрәнеп яфрак өстендә уйный ышык бөртекләре. Тибрәнеп яфрак өстендә уйный ышык бөртекләре. Парикмахер җыры. Башкара хәерче авылдан чыккан костюмсыз Тоха. Ә, гафу итегез. Гайнуллин Тахир. Фигура монда, фигура тегендә, фигура өстә, фигура монда, фигурасы бар, фигурасы вообщем юк, юк, юк. Нинди фигура? Фигура, мужик ул, мужик. Мужик? Фигаро, әйтеп кара әле. Фигура. Карале, Ядкәр Зәкәрович, барып чыкмый бу эш. Эш түгел бу, төш бу, төш, төш. Карале, төштә төш күреп буламы ул? Нишләп булмасын? Ник төш күрдеңмени? Өч көн рәттән төшемдә тычканнар футбол уйныйлар. Нәрсәгә икән? Тычканнар футбол уйный? Ат уйныйлар. О, җимереп, җимереп. Тукай, тычканнар турында күрергә тиеш түгел син. Син бары тик опера турында гына күрергә тиеш. Син бит опера җырчысы булырга хыялланасың. А костюм? Костюмың була инде. Так, менә хәзер бүген үк докторга бар. Ага. Теге тычканнарны күрсәтми торган дару бирсен. Шул даруны бүген үк эчеп йокларга ят. Аңладың? Юк, бүген бармыйм әле, иртәгә генә барам. Нишләп? Нишләп? Бүген бит тычканнарның финалы. Хыялыңның финалына җитәргә кирәк. Әйдә киттек. Рояль каршына. Фигура монда, фигура тегендә, фигура бар. Үткәннәргә зинһар кагылмашы, Яңартмашы иске ярамны. Хәзер инде өзелеп сине көтмим, Уйнаклап җил бозды араны. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабын ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Истәле уралып чәчләреңә, Сөелгәнен онытып дөньямны. Истә әле, истә сагынып көтеп, Яши идем тоеп син барны. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабын ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Kaldır әле зинһар ялгызым, Үткәннәргә кайтып уйламыйм. Хәтеремдә телим яңартырга Сиңа иткән сөю юлларым. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Әйтче тиз кил дә син каршыма. ул эстрадада хыянәт дигән тема бик күп таралган, популяр. Бу, бу темага бик күп җырлар җырлана, чөнки дөньясы шундый. Кайда мәхәббәт, кайда ярату, кайда дуслык, кайда акча, шунда хыянәт. Тормыш шуның белән бәйләнгән. Җырлыйсым килгән иде дигән. Ничек дип әйттегез әле? Рубрика. Рубрикадан бер җыр җырлыйм, чөнки менә мәсәлән, Хания Фәрхин, без дигән аның белән Хания белән туганнар. Мин аннан берничә генә айга өлкәнрәк, шуңа күрә ул мине абый ди, мин аны Хания брат димен. Аның Үпкәләсәң, әйдә үпкәлә дигән җырын шул чак яратып җырлыйм мин үзем үзем генә булган вакытта. Ләкин аны минем сәхнәдән җырларга хакым юк, ул чөнки беренче җыр, беренче булып башкарган, ул беренче мәхәббәт сымак кеше җырына кагылырга ярамый. Аннан инде Зинһар өчен кермә төшләремә дигән Резеда Әхиярованың бик матур бер җырын яратам. Ләкин мин бу җырны хатын-кызлар җыры дип җырламыйча оялып йөрим. Андый җырлар бик күп. Менә хәзер җырласы җырны Хания Фәрхи дә бик матур җырлый. Венера Ганиева да бик матур җырлый. Сорамыйча ярамый, икесен дә сорадым. Мәйтәм, үкенеч, тәүбә сагып, үкенеч түгел инде. Теге хыялым тормышка ашсын дип, шушы җырын җырларга булдым. Ханиягә шалтыратам. Хания, шундый-шундый хәл мин әйтәм, синең гомерләрне үлмәс җыр итик дигән җырыңны бик яратам, җырлыйм әле, дип сорадым шалтыратып. Ай, җырла, диде. Җырла, диде. Кәефе юграк чак булдымы? Кәефле чагы булгандыр. Юк, кәеф әйбәт чагы дим. Син, синең белән сөйләшеп булмый бүген. Ярый. Ничек кенә булса да, Хания ул һәрвакыт кәефле, ул тормышта ямь таба торган кеше, ул бер нәрсәгә аптырамый, ул ул бик гади кеше. Аның белән сөйләшү, аралашу үзе бер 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 тормыш. Ханиядән алдым ризалык, шалтыратам Венера Хатовнага. Венера Хатовна инде безнең теге икенчерәк очыштагы кеше, профессор. Шалтыратам, телефонын беләм инде, шалтыратам. Венера Хатовна, исәнмесез? Сезне борчый талантлы, өметле җырчы, яшь җырчы Салават Фәтхетдинов дигән булам. Эй, көлде дә, нәрсә кирәк ди. Менә шундый-шундый хәл, Венера Хатовна, теге җырыңны җырлыйм әле. Рөхсәт бир әле дигәч, камераңны җибәр, җавабымны әйтеп җибәрермен, диде. Игътибар экранга. Миңа Салават шалтырата да, Венера, Гомерләрне үлмәс җыр итик дигән җырны мин дә җырлыйм әле. Гадәттә бит инде Салават кеше җырларын аның беркайчан да җырлаганы юк. Мин үзем дә кеше җырларын җырларга яратмыйм. Ләкин монда Мин моңа бик хитр гына бер шарт куйдым. Мин әйтәм, Әлфия апа инде байтак кына гастрольләр белән йөрде, концертларда катнашты, хәзер ул ял итә. Хәмдүнә инде байтак кына йөри. Мин әйтәм, менә киләсе елга мине үзеңнең концерт сезоныңа кертсәң һәм шушы Камал театрында, мин әйтәм, җырларга миңа рөхсәт итсәң үзең, мин дә сиңа, мин әйтәм, рөхсәт итәм җырларга. Пожалуйста, мин әйтәм. Барыбер миннән уздырып җырлаучы булмас әле, мин әйтәм, яра, җырла. Шулай итеп, менә Хәмдүнәгә дә әйтәсем килә, Хәмдүнә, бераз гына, матурым, иҗат ит инде, мин дә бит Салаватны яратам. Җәмәгать, бу теге ярату дигән сүз ул, ярату дигән сүз ул үзенә күрә бер тема. Ну, ярата беләләр инде кайсы бер егетләр бездә. Минем бер дустым бар, дуст, бер танышым инде ул. Менә ул бер бер гаиләдәге менә бер гаиләнең менә менә үстереп тора, ел саен үстереп тора. Һәрберсенең рәхәтен күреп чыкты. Матур итеп яшәп яталар бергәләшеп. Аларның кешечә. Минем киресенчә, Әлфия апа, Хәмдүн апа, Венера апа минем теге яшь яшь артканнан арта бара. Шуңа күрә әйттеләрдер инде минем теге мин бит әбиләр буенча специалист. Но мин бер дә үкенмим, бу әйбергә сөенәм, чөнки шундый шәхесләр белән бер сәхнәдә эшләү үзе бер бәхет. Аннан инде Венера да, Хания дә бу җырны гомерләрне үлмәс җыр итик без, үкенмәслек итеп китик без дип җырлыйлар. Ә мин китик дип җырламыйм, ашыккан кеше бара торсын. Бүкенмәслек итеп яшик без дип җырлыйм мин бу җырны. Аннан инде бу җырны җырлаганда мин ирексездән күз алдыма килә Илһам абый һәм Әлфия апа. Бу җыр аларның авызыннан чыккан сымак. Менә бу җырларны, бу сүзләрне Аларның әйтергә хаклары бик зур. Роберт Тимербаев, Әсхар Кашфуллин. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Гомер үтә диләр, гомер үтми. Без үтәбез гомер юлларын. Артка карап, уфтанмаек әле, үкенмәек әле соңыннан. Үткән, үткән инде, алга карап, үтәр юлны матур үтик без. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Яшьлек үтә диләр, яшьлек үтми. Без үтәбез яшьлек елларын. Яшьлек дәртен сүндермәйек әле, сүндермәйек йөрәк узларын. Үткән, үткән инде, алга карап, үтәр юлны матур үтик без. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Үткән, үткән инде, алга карап, үтәр юлны матур үтик без. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Үткән, үткән инде, алга карап, үтәр юлны матур үтик без. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Гомерләрне үлмәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Үкенмәслек итеп яшик без. Шушы ук рубрикадан Фәйзәр Мортазинның Нәкыйп Галимов сүзләренә язылган бер җырын тыңлагыз. Яраланган йөрәк. Әйтче, зинһар, гаеплеме соң мин? Гөнаһмыни сине сөюем? Сиңа гашыйк булып сине көтеп, синең өчен янып көюем. Килерсең дип көткән соңгы өмет, Көзге яфрак сыман өзелде, Телгәләнде бәгырь, яраланган йөрәк сусыз балык сыман тилпенде. Әйтче, зинһар, нигә сөям диеп, Чәчләремнән назлап сыйпадың? Нигә соң син тыныч тормышымны, Язмышымны тәмам бутадың? Килерсең дип көткән соңгы өмет, Көзге яфрак сыман өзелде, Телгәләнде бәгырь, яраланган йөрәк сусыз балык сыман тилпенде. Әйтче, зинһар, кирәк идеме соң Ялганларга өзелеп сөймәгәч? Сөю буламы соң дөрләп, дөрләп, Ялкынында үзең көймәгәч? Килерсең дип көткән соңгы өмет, Көзге яфрак сыман өзелде, Телгәләнде бәгырь, яраланган йөрәк сусыз балык сыман тилпенде. Килерсең дип көткән соңгы өмет, Көзге яфрак сыман өзелде, Телгәләнде бәгырь, яраланган йөрәк сусыз балык сыман тилпенде. Телгәләнде бәгырь, яраланган йөрәк сусыз балык сыман тилпенде. Бу җырны таныш җыр икән дип утырасыздыр кайсы берләрегез. Чыннан да бу Фәйзләрнең күптән язылган җыры. Бу җырны әллә ничә ел элек Фәйзләр Мортазин кызына саткан булган. Әйе. Кызына саткан? Әйе, Чулпанга. Ничек инде оялмыйча кызына сатырга мөмкин инде? Юк, ни дип әйтә ди? Кызым, кияүгә чыкканчы фамилияң Мортазина вакытында бушка яздым, инде хәзер кияүгә чыктың, фамилияң икенче, сатып ал дип әйтә ди. Шуңа күрә мин бу җырны сөенеп, Чулпан җырламагач, хәзер Чулпан безнең Мәскәүдә яши, матур итеп балалар үстерә. Шуңа күрә бу җырны рәхәтләнеп җырладым үзем. Сез дә рәхәтләндегезме? Юк микән, ансы инде белгән хәл юк. Азрак бар бугай. Җәмәгать, күреп торасыз, безнең театрыбызда үзгәрешләр бар. Әзрәк кенә Яңа яңа егетләр, яңа кызлар бар. Менә искеләре дә бар. Тагын да искесе бар әле менә. Әйе. О, анда. Менә күрмиме, кереп чумган тегендә. Тукта әле. Син ник барып утырдың анда? Әферт абый утыра бит ди. Бас! Әферт абыең сымак утырасың килсә, 25 ел эшләп кара минем белән башта. Кара. Ой, мала, чиста-чиста, инде үзенекен белә, барып та утырган тизрәк. Бу минем бик талантлы студент егетем, ярар. Аннан инде менә нишләптер минем театрда гына шушында әйбер булды. 2 ел рәттән. Менә монда басып тора торган музыкант, аны клавишник дип йөртәләр инде, аның башка исеме юк. Шушы клавишник узган елда, былтыр да икесе дә бер-бер атлы егетләр киттеләр декретка. Шак Катта мин, хатыннары бәбәли, болар декретка китә. Нинди мужиклар китте бу заманда? Ярый, үзләре беләдер инде, мин аларның гаилә эшенә кысылмыйм. Шуңа күрә эзлибез музыкант аның урынына быел. Демократия булгач, инде сорашам һәрбер музыканттан, ниндирәк музыкант булсын, ниндирәк характерлы булсын, тегеләй болай, чөнки аларга бит әле алар бит 25 кеше гастрольдә йөрибез. Алар бит берсен-берсе хөрмәт итәргә тиеш, бер гаилә булып яшәргә тиеш. Иң башта сорадым инде олы кеше буларак, Ядкәр Закаровичтан әйтәм, ниндирәк музыкант телисең дигәч, нәрсә дидең? Казанда яшәсен дидем. О, Казанда яшәсен. Тәү туда-сюда кайтып китеп йөрмәсен, Казанда яшәсен ди. Аннан инде Илфаттан сорыйм, әйтәм, Илфат, синең нинди кирәк дигәч, Башкортстаннан булса әйбәтрәк булыр иде, чөнки монда ярысы Башкортстаннан. Кызлардан сорадым инде күңелләре булсын дип. Өйләнмәгән булса әйбәтрәк булыр иде, дип куйдылар. Ну, мин дөрес уйлыйлар. Дөрес уйлыйлар, чөнки хатын-кыз Бары бер тапкыр булса да кияүгә чыгып керергә тиеш. Алла инде бу изге эш, анысы инде үзләренең теләкләре тормышка ашсын. Аны инде Әферттән сорыйм. Мәйтәм, сиңа ниндирәк музыкант ошый? Закич, үземә генә кыенрак, берәр пеләш булса әйбәтрәк булыр иде. Аннан соң, мәйтәм, Тохадан сорыйм, әйтәм, сиңа нинди, миңа пофиг, ди. Шуларның фикерләрен җыйдым да, менә шушы Вадим Фәтхинуров дигән җегетне чакырдык. Бу җегет үзе Башкортстаннан, Казанда яши, үзе пеләш, өйләнмәгән, ике баласы бар, готовый мужик. Җырлыйсым килә минем, Салават абый, ди. Мин әйтәм, Казан сәхнәсенә чыгып җырлар өчен ай-һай батырлык та кирәк, әз-мәз талант та кирәк, мин әйтәм. Халык ничек кабул итә, мин әйтәм, шулай була. Казан тамашачысы ул, мин әйтәм, барометр. Шулай иттереп, бүген җырлыйсы килгәч, җырласы инде. Әйдә, Вадим дустым, давай җырла, туйганчы җырла берне. Бер җитте бит инде. Яратсам да сине генә Өзелеп янып көеп Әрнетәсең йөрәгемне Китәмен инде диеп Китә генә күрмә китмә Ташлама син җанашым, Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Китә генә күрмә, китмә, Ташлама син җанашым, Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Кешедән ким булмадык ла, Яшәдек яши белеп. Китә күрмә без бит әле, Бәхетсез түгел идек. Китә генә күрмә, китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Китә генә күрмә, китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Эх, белмисең, җаныкаем, Сөюләрем гомерлек. Кемнәр сөяр икән сине, Минем кебек өзелеп? Итәгенә күрмә китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Итәгенә күрмә китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Итәгенә күрмә китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Итәгенә күрмә китмә, Ташлама син җанашым. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Исләреңә төшәрмен бит, Үкенергә калмасын. Үкенергә калмасын. Во! Вадим Фатхинуров! Молодец! Ларисик Айнуллин, үз төшең үзеңә ошыймы соң? Ничек ошамасын инде, Ядкәр Зәкәревич, үз төшемдә пеләш җырчыларга хәтле җырлыйлар бит, ә? Эй, алай димә инде. Нишләп Рафаэль Латыпов кебек башына түбәтәй киеп чыкмагандыр ул? Үз төше булгач кылана инде. Оп, Ә хәзер? бер нәрсә дә күрмим. Һа, аңлашылды. Эротика бит ул плюс 18. Ну, ну! Нәрсә, ну, ну, сиңа бит инде 30. Точно. Жалко, конечно. Извини. Булмады, башка вакытта, ладно. Ә куркыныч төш! Ансы сиңа нәрсәгә инде аны? Бик күрәсе килә бит, кызык. Күрәсе килә, күр. Курыкмассыңмы соң? Курыкмыйм, курыкмыйм, бер дә борчылмам, мин бит авыл малае. Әгәр дә куркуыңнан йөрәгең ярылса, мин гаепле түгел. Әйттем бит инде, борчылма дип, борчылма. Алайса, йом күзеңне. Уңга кадәр сана. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, ун. Ха. Ядкәр абый? Ядкәр абый? Ядкәр абый? Син кая? Мин монда. Кая соң син? Күрмим бит мин сине. Кая соң син, ә? Егетләр! Ядкәр абый булды, җитте, кыланма, кайтар мине, үземне нормальный төшемә кайтар инде. Бас урыныңа. Йом күзеңне. Уңга кадәр сана. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, ун. Тынычлан, тынычлан, нәрсә булды, телсез калдың әллә? Куркыныч төш шундый була, ва. Яшиселәрен килә ул куркыныч төш күргәндә. Төшләр менә шундый була инде, төрле була алар. Алар теге аклы-каралы төшләр була, цветной төшләр, фантастик төшләр була әле. Менә хәзер Салават бер иске җырын җырлый. И, рәхәтләнеп җырлый инде ул җырны. Ул җырны тамашачылар рәхәтләнеп тыңлыйлар. Менә ул тәмле төш була инде. Кара, тәмле төш дигәннәр. Эротик төшне күрәсе килә, күреп булыр микән, ә? Булыр, әле булыр. Булса әйбәт булыр бит. Ачы була, үреләм карасына. Тоз салып китмә, дускаем, йөрәгем ярасына. Күңелем тулса, кереп елыйм каеннар арасына. Соңгы тапкыр карап калыйм күзләрең карасына. Яшьле күзләремне сөртеп, сиңа хатлар язамын. Нишлим иркәм, бир киңәш бир, синең утта янамын. Күңелем тулса, кереп елыйм каеннар арасына. Соңгы тапкыр карап калыйм күзләрең карасына. Күк йөзендә йолдызлар күп, минем өчен син генә. Кирәкми миңа башкалар, сине көтәм кил генә. Күңелем тулса, кереп елыйм каеннар арасына. Соңгы тапкыр карап калыйм күзләрең карасына. Соңгы тапкыр карап калыйм күзләрең карасына. Хәзер җырларыбыз Тормыш дәвам итә дигән җырны. Мин бу җырны махсус бу программа керттем. Әллә ни теге уш китәрәк җыр түгел, ләкин моның темасы миңа бик охшаган иде. Бик темасы охшаган иде. Менә күрәсез, нинди менә сәхнәдә күренгән, күренеп тора авыл. Нинди матур авыл. Һәм шушы матур авылны шәһәр йота. Авыллар бетә, чөнки авылларны шәһәрләр йота. Авылда хәзер беркем калмаска тырыша, бар да шәһәргә ашкыналар. Әнә авыл бетү белән бергә эчкерсезлек, гадилек, матурлык, гаделлек бетә. Чөнки әле генә санаган сыйфатлар белән шәһәрдә яшәп булмый, чөнки аларның кирәге юк шәһәрдә яшәр өчен. Менә шуңа эчем пошып җырлаган җырларның берсе. Мин күп сораганым бар кайсы бер яшьләрдән. Ник барыгыз да шәһәргә ашкынасыз? Менә бит авылда да менә дигән эшләр, эшләсе килгән тырыш кешегә, яшисе килгән кешегә менә дигән условия бар хәзер авылда да. Шәһәрне яратабыз диләр. Ярар, мин әйтәм, шәһәрне яратасыздыр, ә шәһәр сезне яратырмы соң, дип сорыйм. Җыр шул турыда. Кузгалгандыр тозлар, яр өстендә кызлар, күзәтәләр бозлар, киткәнне. Бозлар йөзәләрдер, кызлар сизәләрдер, китәр вакытлары җиткәнне. Бозлар йөзәләрдер, кызлар сизәләрдер, китәр вакытлары җиткәнне. Тормыш дәвам итә, олы юллар көтә, кая кирәк шунда илтәме дип. Авыл ничек яшәр, кызыктыра шәһәр, мин сезне бәхетле итәм дип. Авыл ничек яшәр, кызыктыра шәһәр, мин сезне бәхетле итәм дип. Ой! Әнә тагын бер төркем чыгып китеп бара шәһәргә. Эй, балакайларым, нәрсә көтәсен белмисез әле сез Казанда. Эй, Алла. Киткән идек без дә, инде чират сездә, туган йорттан читкә китәргә. Ата-аналарга көннәрне санарга, кайчан кайтырлар дип көтәргә. Ата-аналарга көннәрне санарга, кайчан кайтырлар дип көтәргә. Эй, балакайларым, ник авылда гына яшәмисез? Эй, монысы кая бара инде? Эй, Алла! Авыл ничек яшәр, кызыктыра шәһәр, мин сезне бәхетле итәм дип. Авыл ничек яшәр, кызыктыра шәһәр, мин сезне бәхетле итәм дип. Мин сезне бәхетле итәм дип. Эй! Кайттыгыз да менә. Бик тиз. Алла! Нишләттеләр? Кешнәттеләр! Эй, Алла! Көлсәң көлке, эй Алла, эй Алла. Туктале. Амин. Яна карап туктале. Туктале. Рәхмәт яусын. Нишләп йөрисең? Не, менә мин ачуым килсә кешегә, без бит Марат белән бик күп еллар бергә эшләдек. Козел дип әйтәм. Әнә шуңа үч дип алып килдеңме син миңа моны? Отомстил. Ярар. Алла, минем бит зоопарк бар, җәмәгать. Саят. Марат, мин, мин сиңа бер әйбер алып киләм әле, дим. Әйтәм, нәрсә алып килә икән? Мин, мин бит бик күп тавыкларым бар. Минем аюым да бар анда, әллә нәрсәләр бар минеке. Кара әле, бу, бу ниме соң, породистыймы? Ярар, эй Алла. Так, мин моңа хәзер исем так, Хәмдүнә кушыйм микән моңа? Чөнки Хания дигәне бар безнең. Ой, ой, булды, булды, җитте, әйбәт, әйбәт. Барам чыгып кит. Юк, давай ядкәр кушабыз. А? Ядкәр кушабыз. Ник мужикмыни? Ә, мужик икән. Күрми, нәрсәләр күрсәттеләр, но мин күрмичә калдым. Минем бер бер кәҗәмнең исеме Хания, берсе ишәкнең исеме Яүит, берсе берсе Әни ядкәр булсын, исеме матур бит. Ядкәр булсын. Әйе. Ярар. Ядкәр дип кычкыра. Ядкәр. Ядкәр. Белмим, Хания үпкәләмәде, Яүит үпкәләмәде. Физәр белән бер кеше талашканнар да бер артист. Тегенең нинә мәчесенә Физәр дип исем кушкан. Ул авыр туфрагы җиңел булсын инде, ул артистканың инде күптән юк инде ул. Физәр, хайван сугып үтерәм дип акыра икән. Төш, зараза дип ачуы килсә, Физәрне яратмый торган кеше инде ул, ул хатын-кай. Шуннан соң Физәр күргәч теген әйтә икән. Алла бирса, бер ни, бер сыер алам. Шуңа синең ишен, исемне кушам. Ашатмыйм да, эчертмим дә, үзе үзе үлеме белән үлсен дип әйтәм дип. Шуңа күрә мин бу бу пар, пародист ди бу. Моны ашата күр инде яме. Бик зур рәхмәт. Килеп карап китегез минем зоопаркта, анда бик кызык әйберләр бар. Яратам мин авыл дигәч инде менә авыл темасына. Кара әле теге арттагы кыз, кызыл чәчле кыз узып китте. Ул те нидән булды багай? МСМнан. Шулайдыр ошаган. Әйе. Юк, көлмәгез, эшнең ертыгы юк. Эш бит ул. Менә соңгы вакытта Фирзә нишләптер гел тегенди иләс-миләс җырлар җырлый башлады әле, яза башлады. Йә теге Телефон булдымы соң ул, сугыш башландымы? Әллә нәрсә кычкыра тегендә. Юк, машиналар чабыша. Инде теге хыянәт турында яза инде, тегесе, монсы. Ә без соңгы вакытта җырларга әзрәк кенә аңлатма бирә башладык. Чөнки, Аллага шөкер, безнең концертларыбызга бик күп урыс халкы йөри башлады. Чит, читтә бигрәк тә. Һәм инде күбесе инде нам непонятно, немножко хоть объясните, о чем песня дип сораган балалар. Мин бит инде урысча шул чаклы гына, теге бик әйтеп тә дөрес әйтмәм, әйтмәс, әйтмәмен дип тә куркам. Аңлатма бирәбез. Менә Вадим җырлаган җыр, теге китмә инде җанышым, китмә, пожалуйста, китмә инде, мин дә әйбәт кеше бит инде, китмә, пожалуйста, дип җырлаган җырны без аны атадык песня подкаблучника дип. Шуңа аның клибы да шуңа эшләнгән. Менә Физәрдән бу җырны сорыйм. Физәр инде бу җырны аңлатты миңа, любовницалар турында җыр бу дип аңлатты. Нишләп шул темага күчте Фирзәр? Яшьлеген искә төшерәме соң? Киләчәген күрәме? Анан Илһам абый сөйләгәне бар, булган хәл. Бик бөек музыкант Ростропович белән таныш булганнар Илһам абый. Мәскәүдә җырлыйм ди. Мин җырлап чыккач, Ростропович сәхнә артында тыңлап тора ди. Ай, Илгам, ай, Илгам, такой голос, такая песня, ну хоть скажи, о чем ты поешь, дип әйтә ди. Төрле агачта төрле кошлар сайрый, чыдар хәлләр калмады дигән халык җырын җырлыйм ди. Моңа бит аңлатырга кирәк, ничек тиз генә төрле агачта төрле кошлар сайрый, чыдар хәлләр калмады. На разных деревьях разные птицы поют, терпеть не могу дип әйттем. Такая прекрасная песня и такие дебильные слова дип әйтә ди. Шуңа күрә мин дә бу җырны аңлатып китәм. Бу Фирзәрнең соңгы вакыттагы хисләре шушыны җырларга бирелгән. Теге язылмаган язмыш. Инде бу соңгы вакытта инде татарда бик хәл модага кереп китте. Запас хатын алу бездә теге яшәгән хатын ярата, жәлли дә тагын бер яшен ала, авыр булмасын дип хатынга. Шундый модага кереп китеп барабыз. Бәлки кирәк тә, бәлки кирәкми дә, мин анысын әйтмим, кызыксынмыйм. Но мин бер генә әйберне беләм. Теге иләс-миләс, җиңел, ничекләр, җиңел холыклы. Җилбәзәк. Җилбәзәк теге, ну, кеше ирләрен теге ярата торган, күп ярата торган кызларның, ну, урысчасы матур инде, бер генә сүз белән әйтелә. Әйтеп тормыйм, анысы ямьсез яңгырар. Менә шундый кызларга минем чак кына бераз әзрәк кенә нием бар теге, ничек дип әйтим икән, хөрмәт дип әйтмим инде, теге шундый бер нием бар. Алар бер тапкыр гына теге шап итеп кияүгә чыга да бергә ап дип тотып ала да тегене, и шуның белән генә яши. Теге, чөнки аның тәҗрибәсе бар, ул күрәсен күргән, бирәсен биргән, аласын алган, шуның белән генә яши рәхәтләндереп. Тузасы да йөрми. Шуңа күрә менә Фирзәрнең шушы җыры да шул турыда. Шулай дип аңлатты миңа Фирзәр. Язылмаган язмыш дигән җыры. Таң туса да, ай тулса да, син төшәсең исемә. Кай арада әйләндең син иң кадерле кешемә. Язылмаган язмышыма, татлы сагышыма син. Иң тәүге сөюемә бу, соңгы язмышымы соң. Иң тәүге сөюемә бу, соңгы язмышымы соң. Сине күрсәм, яшьлегемә кире кайткандай булам. Бер елмайсаң, кояш кебек яктырып китә дөньям. Язылмаган язмышымы, татлы сагышымы син. Иң тәүге сөюемә бу, соңгы язмышымы соң. Иң тәүге сөюемә бу, соңгы язмышымы соң. Сине уйлыйм иртәләрен, син дип янам кичләрдә. Судан алып утка салдың, миңа хәзер нишләргә? Язылмаган язмышымы, татлы сагышымы син? Иң тәүге сөюемме бу, соңгы язмышыммы соң? Иң тәүге сөюемме бу, соңгы язмышыммы соң? Язылмаган язмышыммы, татлы сагышыммы син? Иң тәүге сөюемме бу, соңгы язмышыммы соң? Иң тәүге сөюемме бу, соңгы язмышыммы соң? Биек даланың башларында ах мин каеннар булса, ах үзем каеннар булсам, сине был-был булып кунсам. Ах үзем каеннар булсам, сине был-был булып кунсам. Аклы күлмә калдым, бәйрәмдә киярмен дип, яшьле күңелемә лә салдым, гомергә лә сөярмен дип, яшьле күңелемә лә салдым, гомергә лә сөярмен дип, яшьле күңелемә лә салдым. Гомергә лә сөярмен дип. Салават җыр театры музыкантлары Андрей Кошкин, Илфат Шәехов, Салаватның талантлы шәкерте Әлфиз Галиуллин һәм Алина Яконина. Рәхмәт, егетләр. Молодцы, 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 молодцы. Гайнулли, менә синең төшеңдә бигрәк шәп уйныйлар безнең музыкантлар, а? Килә монда. О, команда битә башлады бу. Үз төшем бит, нәрсә телим, шуны эшлим. Килә монда ди. Кара әле, мин төшемдә Салаватның концертын алып барам бит инде, димме? Әйе. Нәрсәгә булыр икән? Ә, шуны юрарга кирәкме? Юрарга кирәк. Эй, рәхим ит. Без аны хәзер юрыйбыз. Хо. Беләсезме бу нәрсә? Бу татарча төш юрау китабы. Монда нинди юраулар гына юк. Ай, нәрсә карап каттың? Әйдә, урындыктан кил. Баш өсте, әфәндем, хәзер алып киләм. Так, хәзер карыйбыз. Салаватның концертын алып барсам дидеңме әле? Ну, ну. Так, так, һә, менә. Хо, таптым. Төшеңдә Салаватның концертын алып барсаң, аны алып кайтырга да туры киләчәк дигән. Бик мөмкин, бик мөмкин. Нинди генә юраулар юк монда, а, Гайнуллин, а? О, менә. Ике татарны күрсәң ди төшеңдә, театр оештырырлар дигән. Өч татар. Өч татарны күрсәң төшеңдә, Сабантуйга. Дүрт. Дүрт татарны күрсәң, четыре татарины КВНга дигән. Биш. Биш татарны күрсәң төшеңдә, Аллам сакласын дип язган монда. Амин, Аллаһ акбар. Төшеңдә Илһам Шакировны күрсәң? Әһә, хәзер карыйбыз, Илһам, Илһам Шакиров. Так, так, аһа, аһа, менә, таптым. Әһә. Төшеңдә Илһам Шакировны күрсәң, Әлфия Абзалова очрар дигән. Әлфия Абзалованы күрсәң? Әлфия Абзалованы күрсәң, Илһам Шакиров очрый инде. Ә Асаф Вәлиевне күрсәң? Хәзер Асаф Вәлиев, Асаф Вәлиев, аһа, А хәрефе, менә, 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 аһа, менә, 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 менә. Асаф Вәлиевне күрсәң төшеңдә, өйләнмичә калырга мөмкинсең дигән. Ә эшләпәле Асафны күрсәң? Эшләпәле Асафны күрсәң, вообще өйләнмисең. Эшләпәсен яшер әле. Карале, костюм юк бит һаман. Костюм булыр өчен кемне күрергә икән? Беркемне дә күрергә кирәкми. Өндә Салаватны күреп акча гына сорарга кирәк. Ник алайса уят мине! Будильник кычкыргач, уянырсың әле, Гайнулла. Әйдә, киттек. Кашын килсәң, безнең авылга син. Тәңкә карлар белән уйнарбыз. Язын килсәң, ярсуланып аккан Гөрләвекләр җырын тыңларбыз. Язын килсәң, ярсуланып аккан Гөрләвекләр җырын тыңларбыз. Җәен килсәң, бакчалардан җыеп, гөл чәчәкләр бүләк итәрмен. Көзен килсәң, күк башаклар шавын, тыңлый-тыңлый сине көтәрмен. Көзен килсәң, күк башаклар шавын, тыңлый-тыңлый сине көтәрмен. Һәр көн саен, дустым, сине көттем. җаным, кил генә. Мин сагындым, сине бик сагындым. Уйларымда бары сине генә. Мин сагындым, сине бик сагындым. Уйларымда бары сине генә. Уйларымда бары син генә. Уйларымда бары син генә. О, молодец. Кара, сезнең күлмәкләр бер төсле булды икегезнеке. Сине чакырдыңмы әллә кунакка, юкмы? Менә мин бер көн чакырмаган идем, килгән. Әллә кайчан чакырырым икән дип утырам, бу монда имеш. Ярар, шәп булды. Менә әнкәйләр турында җыр җырлаганчы, башта менә бу җырны җырлап куйыйк әле, дип уйлаштык та, менә бу җырның урыны шунда дип уйлыйбыз. Эх, Уфалла арбасы дигән. Онытмабыз дигән кебек михнәтле заманнарны. Әле дә күренгәли юл Уфалла арбалары. Ач ялангач булмасыннар, туңмасын дип балалар. Җигелеп шул арбаларны тарткан хәлсез аналар. Син булганга исән калган күпме адәм баласы. Ашаткансың, җылыткансың, эх, Уфалла арбасы. Эх, Уфалла арбасы ла, эх, Уфалла арбасы. Син булганга исән калган күпме адәм баласы. Тартканнар сине уфтанып, уф Аллам дия дия. Ничек түзгәнне аналар үзләре генә белә. Уф Аллам дип әйтеп куям, үзем дә сине күрсәм. Ходаем ул михнәтләрне кайтара күрмә бүтән. Сине булганга исән калган күпме адәм баласы. Ашаткансың, җылыткансың, эх, Уфалла арбасы. Эх, Уфалла арбасы ла, эх, Уфалла арбасы. Син булганда исән калган күпме адәм баласы. Син булганга исән калган күпме адәм баласы. Ашаткансың, җылыткансың, эх, Уфалла арбасы. Син булганга исән калган күпме адәм баласы. Удмурт, мари, чуаш, урыс, башкорт, татар баласы. Удмурт, мари, чуаш, урыс, башкорт, татар баласы. Чираттагы әнкәйләр турында җырыбыз, әйткәнемчә, монысы да шулай сагышлы, моңлы, чөнки ни өчен икәнен әйтеп киттем. Менә әле кыз бала барыбер дә әнкәйләрне ныграк хөрмәт итә, кайта, күрә, хәлен белә. Ләкин без ирләрдән бу әйбер бик сирәк эләгә инде әнкәйләргә. Шуңа күрә гафу үтенеп җырлыйбыз да бу ирләр исеменнән бу җырны. Менә мин җырлагандагы бу җырдагы сымак та язмышлар булып китә бит, Ходаем. Менә шулай булмаса иде, дип җырлыйк әле бу җырны. Әнкәй өне. Кичектердек кайчакларда күрешү сәгатьләрен. Аклану эзләдек санап дөнья мәшәкатьләрен. Баш ияргә кабереңә килсәм мин җомга көне. Башалды әнкәмнең төне. Әй көттем улым сине, әй көттем улым сине. Көттергән чаклар күп булды, зарыктырган минутлар. Хәзер генә үкендереп, яна бәгырьдә утлар. Баш ияргә кабереңә килсәм мин җомга көне. Башалды әнкәмнең төне. Әй көттем улым сине, әй көттем улым сине. Кабер ташка язган сүзене укып хәтта җил елый. Җил еламый үзәкләрне өзеп-өзеп җан дулый. Баш ияргә кабереңә килсәм мин җомга көне. Башалды әнкәмнең төне. Әй көттем улым сине, әй көттем улым сине. Да? Ядкәр түгел ул, ядкәр, ай ядкәр абый. Ну ябышып куйдар үзеңә. Ядкәр Закарович. Кара әле, Фирзәр дә туры килә икән моңа. Фирзәр. Яра, Фирзәрнең үз хайваны бар. Җәмәгать, чак кына бераз тынычланыйк бу җырдан соң. Тагын да бер матур җыр. Бу бу җырда, бу программада бу бу җырның авторы залда утыра. Мин аның өчен генә түгел, мин көн саен әйткән сүзләрне тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм. Иң теләп, иң яратып җырлаган җырымны җырлыйм хәзер. Шагыйрә Илсияр Ихсанова бар. Мин аны шигырьләрен бик яратып укыйм. Лирика, матур лирика. Әгәр дә җыентыклары кулыгызга килеп эләксә, алып укыгыз. Анда матурлык, анда хис. Анда чагылыш. Менә мин болай дип аңладым бу җырны язган вакытта. Бу җырның авторы миңа алып килде Айдар Тимербаев бу җырны. Мин әйтәм, рәхмәт яусын, Айдар, күптән җырлыйсым килгән инде бу шагыйрәнең сүзләренә бер җыр. Үз алда утыра мин аны үзенә бәлки кыендыр бу сүзләр ишетү, ләкин мин инде үз программамнан читкә тайпылып китә алмыйм. Әгәр дә мин ялгышкан булсам, Илсөяр ханым, әйтерсез, менә бу сүзләрне әйтмәгез дип. Мин болай дип уйлыйм. Мин үз фикеремне әйтәм. Чөнки сүзне әйткәнче башта уйландым, чөнки мин һәр үз сүземә җавап бирергә әзер кеше. Шуңа күрә мин болай дип әйтәм көн саен. Бу ханым бик яшьли тормыш иптәшен, ирен югалта һәм бөтен шигырьләре дә укысагыз, менә шушыңа багышланган. Ире альпинист, кыш көне китә и башка кайта алмый. Шуңа күрә бу шушы шигырьдә Илсөяр ханым өчен елның дүрт мизгеле түгел, аның өчен бер генә мизгел. Аның өчен яз да кыш, көз дә кыш, җәй дә кыш. Кыш югалткач, ул кыш кайтыр сымак көткәндер инде бу шигыренә караганда. Җыр шул турыда. Кышкы яңгыр. Бу яңгырны син җибәрдең мәллә? Мин өзелеп буран көткәндә Эзләреңне ап-ак карлар белән Мин күммәкче идем көртләргә Сине миннән алып киткән юлны Ак кар белән каплап куярга Мин теләгән идем, ә юл бүген Үтә күренмәле пыяла Мин теләгән идем, ә юл бүген Үтә күренмәле пыяла Синең эзне күрәм, синең йөзене Көзге юлда синең чагылыш Мин өзелеп буран көткән идем Никтер үксеп-үксеп елый кыш Сине миннән алып киткән юлны Ак кар белән каплап куярга Мин теләгән идем, ә юл бүген Үтә күренмәле пыяла. Соңгы сүзем ак бураннар аша Юлламакчы идем хуш ярым Онтылырга теләмисең бугай Син елаттың мәлә кышлары Сине миннән алып киткән юлны Ак кар белән каплап куярга Мин теләгән идем, ә юл бүген Үтә күренмәле пыяла Мин теләгән идем, ә юл бүген Үтә күренмәле пыяла Үтә күренмәле пыяла Үтә күренмәле пыяла. Иҗатыма игътибарыгыз һәм ихтирамыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бу залда сезне бик-бик-бик яраткан кешеләр җыелганнар. Һәм бу залга сыймый калган сезне бик-бик күп яраткан кешеләр бар. Һәм тагын мин бу сүзне әйтсәм, бу залда мине күрә алмас дәрәҗәгә килгән кешеләр булыр бәлки. Салаватны өнәмәгән кешеләр дә дөньяда бардыр. Аллага шөкер. Ләкин ничек кенә булмасын, безнең заманыбызда безнең ул замандашыбыз һәм Салават дигән феномен бар. Бу феноменны әле өйрәнәсе, аның серен табасы, аның серен киләчәк өйрәнер дип уйлыйм мин. Һәм бу феномен булганга без бик шат. Һәм мин сезнең белән замандаш булганыма бик шат. Замандаш булу ул бик зур нәрсә. Без бергә шушы заманның бөтен авырлыгын, җиңеллеген кичкән дигән сүз. Һәм инде без хәзер иҗатташ булдык. Мин сезгә шуңа күрә үземнең китабымны бүләк итәм һәм үзебезнең Түгәрәк уен журналын, бу фольклор журналы сезгә файдалы булыр дип уйлыйм. Һәм феноменның мин бер генә ягын таптым әлегә, ул нәрсә дигәндә, Салават ул һәрвакытта да җан белән җырлый. Кайчак кычкырасы килә, сүз белән аңлатасы, бу чуар дөньяны бары җан белән агартасы шул, җан белән агартасы. Рәхмәт сезгә. Күренмәле пыяла. Бик зур рәхмәт. Бу алкышлар сезгә, Элсияр ханым. Бик матур шигыре бар аныкы. Бер юлы җитә. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Калганын әйтмим, үзегез укып бетерегез. Бик матур шигырь. Аннан инде Илсөяр ханымны бөтен хәт, аны бөтен кеше ярата. Ул гади, эчкерсез. Аны хәтта шагыйрьләр дә ярата. Әйе, шагыйрь шагыйрьне яратмый. Ул үзе генә шагыйрь дип уйлый. Ул калган кешеләрне шагыйрь-шагыйрь дип кенә уйлый ул үзен. Нишлисең, заманасы шундый, аңа бер дә үпкәләргә тиеш түгел, һәркемнең үз урыны. Менә бу җырны җырлап китим әле, менә җан җылысы, теге җанга азык булса, теге әдәбият, сәнгать, менә боларсыз тоже булмый бит. Мин бу кешеләргә тазалык телим. Без чирләсәк, врачка барабыз. Врач чирләсә, кая бара икән? Кар кызыдай килдең, төшләремә кердең, коткаручым булып нигәдер. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Елмаерга ләкин иртәрәктер бәлки, иртәрәктер бәлки, кем белә. Көннәр китә җирдән, төннәр килә икән, сердәш булып кала җилегенә. Көннәр китә җирдән, төннәр килә икән, сердәш булып кала җилгенә. Шәфкать туташыдай кояш сыйпап уза, бөтен хәят нурга күмелә. Соң түгелдер бәлки елмаерга безгә, соң түгелдер туташ кем белә. Соң түгелдер бәлки елмаерга безгә, соң түгелдер туташ, кем белә. Соң түгелдер, туташ, кем белә. Яра булды җитте. Ядкәр Закирович, кил әле, кил, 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 кил. Тагын төш күрдем бит әле, сөйлимме? Төш күрдем? Төш күрдем. Күп йоклыйсың, шуңа күрә төш күрәсең. Әнә Рифат Зарипов 22 сезонда гел бишлегә укыды, йоклап та йөрмәде. Әнә хәзер үзе генә концерт куеп йөри. Ә син икелегә укыдың. Хәзер зарланып йөрисең. Бик кем укытты соң? Мин? Шулай булгач. Нормальный итеп укытырга ие. Син дә минем шикелле инде. Әйдә, телеңә салынма, сөйлә төшеңне. Нинди төш күрдең? Яхшы төш күрдем. Бет турында. Бет? Әйе. Бөтен тәнемне бет баскан икән. Өстен үтерәм, бишәү килеп чыга. Бишесен үтерәм, унау килеп чыга. Унысын үтерәм, 15 килеп чыга. Нәрсәгә булыр икән, мә карап әйт әле. Тиз генә бул, давай, не тормози. Давай, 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 давай. Бә, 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 бә. Ә, син бик күп бет күргәнсең. Күрдем. Так, так. Ага, менә, таптым. Төшеңдә бик күп бет күрсәң, ха, котлыйм, җырчы буласың. Ничек? Ничек булсын инде, хәзер бит эте дә, бете дә җырлый. А ну да, җырлыйлар, җырлыйлар, җырлыйлар. Композиторлар җырны язып торалар, тегеләре җырлап торалар. Аның композиторлары да күбәйде хәзер. Карале, композитор дигәннән, Фирзәр Мортазин төшеңә керсә нәрсә булыр икән? Нәрсә булсын инде? Үзе композитор, үзе җырчы, үзе язган җырны җырлый инде. Ана ишетәсең Фирзәр. Ана Фирзәр үзе дә чыгып килә. Фирзәр Мортазин. Ә син шаман буласың. Хуш исләргә тулып чәчәк атты шымыр, Өметләрем кебек аппакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, Сагынам шул миндә ул чакны. Шабыр чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, Еракларга киттең, янган утка мине салдың да. Шабыр чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, янган утка мине салдың да. Ялгышуым өчен кичердесең кичер, Юк кагылма кабат ярама. Син онытма, дустым, мәхәббәттән өстен, Язмыш бар безнең арада. Якты яшьлек язын, тәүге сөю назын, Кем сагынып искә төшерми. Йөрәк инде күптән сине гафу иткән, Тик акылым гына кичерми. Якты яшьлек язын, тәүге сөю назын, Кем сагынып искә төшерми. Йөрәк инде күптән сине гафу иткән, Тик акылым гына кичерми. Хуш исләргә тулып чәчәк атты шымыр, Өметләрем кебек аппакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, Сагынам шул миндә ул чакны. Шабыр чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән Еракларга киттең, янган утка мине салдың да. Якты яшьлек язын, тәүге сөю назын, кем сагынып искә төшерми. Йөрәк инде күптән сине гафу иткән, тик акылым гына кичерми. Йөрәк инде күптән сине гафу иткән, тик акылым гына кичерми. Тик акылым гына кичерми. Бик зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сез хәр генә минем Динә Камалтдинова шигыренә иҗат ителгән, элегрәк язган Ялгышу дигән җырын тыңлап киттегез. Мин Салаватны аңламый башладым соңгы вакытта. 26 ел дуслашып йөрибез, 26 ел җырлар язам, сатып ала дигәч исем китте әле. Әйтәм, 26 ел буе сатып алган булса, бер 150 ләп җыр җыелгандыр анда. Иң бай композитор мин булган булыр идем. Аннан соң теге иләс-миләс кызларга җырлар яза дип сөйләде бугай бүген. Менә бу хәер җырлаган җырны, хәер җырлаячак ике җырны аңа башта тәкъдим иткән идем. Тегеләрне сайлап алды, никәдер белмим. Шуңа күрә дә үзе карасын. Ә инде хәзер сезгә тагын бер соңгы вакытта язган яңа җырын тәкъдим итәрмен. Илмира Җәлилова шигыренә язган җыр. Синнән дә кала бу дөнья. Гомер уза, үлмәк туза, еллар буразна сыза. Мал куа кайбер кешеләр, бер-берсен уза, уза. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Якыннарны кадерләрлек иман булсын җаннарда. Без Ходайдан байлык түгел, саулык сорыйк таңнарда. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Якыннарны кадерләрлек иман булсын җаннарда. Без Ходайдан байлык түгел, саулык сорыйк таңнарда. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Синнән дә кала ул дөнья, ул миннән дә калачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Һәрберебез бер көн Ходай каршысына барачак. Бик зур рәхмәт. Тагын бер соңгы вакытта язылган җыр Эльмира Җәлилова шигыре Син кирәк. Татарстанның атказанган артисты Фирүзәр Мортазин. Мортазин Фирүзәр. Күренмиме теге пенсионер? Тагы төш күрдем бит әле, җәмәгать. Как Ядкәр Закариевичка сөйли башлыйм, я көлә башлый, я мыскыл итә, шуңа күрә үзем генә карарга булдым әле. Отка карыйм. Төш дигәннәр сезгә дә сөйләп китәм әле, җәмәгать. Әй, берсендә авылга кайтып барам, малаем, ә. Басу тутырып тары чәчкәннәр. Әйтәм, ни пычагыма инде безнең кеп-кечкенә авылга моның хәтле тары, әйтәм. Бер заманны җолкый башладым тегене. Җолкыйм, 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 җолкыйм. Җолкыган саен чыга. Так, карыйк әле. Тары, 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 тары. Вот. Тавык төшенә тары керә. Җавабы, значит, Таһир Гайнуллин тавык. Ядкәр Закариевич, мин тавык икән бит. Я, җылама, җылама. Син бит авылыңны күргәнсең. Димәк, авылыңны сагынасың. Сагынасыңмы авылыңны? Күптән кайткан юк инде, сагынам, конечно. Шул, шул, шул. Без татарларга авыл якын инде, авыл. Эш эзләп, бәхет эзләп шәһәргә киткән булабыз да, аннан шәһәрдә авылны сагынып ятабыз. Әнә Салават дөрес әйтә, эш белгән кешегә авылда да менә дигән итеп эшләп һәм тормыш корырга була. Аңладыңмы? Нәрсә син мине авылга кайтып кит димәкче буласың, что ли? Юк инде, алай дип әйтмим. Ну, комбайнда эшләр идең син, Гайнуллин. Көтүдә көттерим әле. Ну, син монда кирәгрәк. Да. Әйе, ну, авылыңа еш кайтырга кирәк, еш кайтырга. Эх, Ядкәр Закариевич, теге шикарный костюмны киеп кайтып авылга, сез өйрәткән теге доремиләрне авыл халкына җырласам, мине бит авыл халкы себерке белән обратно Казанга озатачак. Карар, Гайнуллин. Да. Минем авылга кайтып җырлый торган бер җырым бар. Кит әле. Өйрәтимме? Өйрәт. Так. Та, төшеңә теге тары да кергән. Әйдә, егетләр, тары җире, киндер җире китте. Давай мин дә булышам. Давай. Ой. Ой. Тар җире, киндер җире, тар җире, киндер җире, тар җире, киндер җире, тар җире, хап. Һай! Сөлген аклы, сөлген аклы, сөлген аклы, шакмаклы, бер җырламый булмас инде. Сез уйнаган такмакны. Сөлген аклы, сөлген аклы, сөлген аклы, шакмаклы, бер җырламый булмас инде. Сез уйнаган такмакны. Һей! Ал япкычың алмалы, алдың алма бар мәллә? Әйләнәсең, тулганасың, әйтер сүзең бар мәллә? Алын алырмын микән, лә гөлен алырмын микән? Урталардан бер чибәрне сайлап алырым микән? Алын алырмын микән, лә гөлен алырым микән? Урталардан бер чибәрне сайлап алырым микән? Эх! Алырсың! Монда алар бик күп. Болай булса аласың. Аклы ситсә күлмәгеңне, кигәнеңне күрмәдем. Синең өчен хафаладым, әлдә ярый үлмәдем. Агыйдел суы тирбәлә, уртасында сал булса, суга салсаң калкып чыга, безгә насыйп яр булса. Борчылма, Гайнуллин. Булыр микән? Була, була. Өйләнәсең. Тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, ай, хай! Олы юлда кыя гөлләр, иң нечкәсе кыл кебек. Бу җырларны бөтен дөнья халкы җырлаган кебек. Олы юлда кыя гөлләр, иң нечкәсе кыл кебек. Бу җырларны бөтен дөнья халкы җырлаган кебек. Hey! Ну ничек, Гайнуллин? Ну, җырлагач, Ядкәр Закариевич яшиселәр килеп китте бит әле бала. А, шулай шул. Карале, яшиселәр дигәннән, теге Сохари турында җыр җырлый бит әле берәү. Кем ул? Кем ул теге? Яшиселәр килә, яшиселәр. Юк, ул бит Сохари турында җырламый, кило ярым прәнлек турында җырлый. А. Ә нәрсәгә яшиселәр килә дип җырлый икән? Нәрсәгә булсын инде? Куркыныч төш күргән синең кебек. Куркыныч төш? Куркыныч төш күрсәң, яшиселәрең килер. Карале, куркыныч төш дигәннән, Хәмдүнә Тимергалиева төшеңә керсә. Синең төшеңә керми инде, ул бит зур. Хәмдүнә үзе төш күрәм дип саташа ди. Иде. Әйе, Галигә барамын дип саташа. Ник ул Гали үлмәде менә? Юк, авыл саен бар ул. А. Галигә барам әле. Кияүгә барам әле. Белән эш барып чыкмады инде. Торна Зарифка да исем китми хәзер. Ходай Салаваттан аермасын инде. Юк, юк, язмыш, ашыктырма әле. Картаерга безгә иртәрәк. Яшьлек дәрте яши йөрәгемдә. Юлларымны куйма киртәләп. Яшьлек дәрте яши йөрәгемдә. Юлларымны куйма киртәләп. Юк, юк, язмыш, ялгышасың ахыры. Сындырырга әгәр уйласаң, көч дәрмәнем әле кимемәгән. Гомерне тик кисеп куймасаң, көч дәрмәнем әле кимемәгән. Гомерне тик кисеп куймасаң. Юк, юк, язмыш, карышмыймын сиңа. Тәңрем язган кадәр яшәрбез. Яшәрбез дә, ләкин еламабыз. Яшеннәрдәй булып яшьләрбез. Яшәрбез дә, бәлки еламабыз. Яшеннәрдәй булып яшьләрбез. Яшеннәрдәй булып яшьләрбез. Әйбәт димен, кемдер хәл сораса, өйрәнмәгән мескен булырга. Тешне кысып түзгән чакларда да сер бирмәдем гомер юлында. Җан елаган чаклар аз булмады. Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз. Авыз тулы канны йотып куйдым. Түзем булдым, булдым карусыз. Җан елаган чаклар аз булмады. Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз. Авыз тулы канны йотып куйдым. Түзем булдым, булдым карусыз. Әйбәт димен, әйбәт булмаса да, кемгә кирәк кеше хәлләре. Замананың бүген аңлашылмый. Асты өскә килгән хәлләре. Упкын кебек заман бетерелә. Дөнья кайный, илләр таркала. Замананың ашкын тизлегенә иярәлми көймәм чайкала. Хәлне сорасалар, кемнең хәле кирәк кемнәргә? Ярда калган ялгыз каек кебек, Җилләр көтәм агып китәргә. Җан елаган чаклар аз булмады, Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз. Авыз тулы канга йотып куйдым, Түзем булдым, булдым карусыз. Тешне кысып түзгән чакларда да Сер бирмәдем гомер юлымда. Әйбәт димен, хәлне сорасалар. Әйбәт дим. Әйбәт. Ай, балам. Зур рәхмәт. Сезгә ярарга тырышып артыграк бизәнеп ташлаганмын, күзгә керә. Бүгенге җырларымның, һәммә җырларымның авторлары популяр шагыйребез Рөстәм Закуан һәм талантлы композиторыбыз Альфред Якшимбетов язды көен. Тагын бер яңа җыр җырлыйбыз. Хәлләремне сорамагыз. Хәлләремне сорамагыз, елларны санамагыз. Шөкер диеп яшим әле, яшемне сорамагыз. Гомер көземә җитсәм дә, картая белми йөрәк. Хәлләреңне аңлый алган дуслар була бик сирәк. Гомер көземә җитсәм дә, картая белми йөрәк. Хәлләреңне аңлый алган дуслар була бик сирәк. Кыен чаклар булсалар да, яман уй уйламагыз. Изге ният белән йөрсәң, уң булыр юлларыгыз. Бер күрешү, бер гомерлә, җылы сүз җан эретә. Бергә чакның кадерен белик, гомерләр үтә китә. Бер күрешү, бер гомерлә, җылы сүз җан эретә. Бергә чакның кадерен белик, гомерләр үтә китә. Хәлләремне сорамагыз, елларны санамагыз. Шөкер диеп яшим әле, яшемне сорамагыз. Җырлап узды минем гомер, сезнең белән бергәләп. Хәл белергә теләсәгез, йөрегез лә килгәләп. Җырлап узды минем гомер, сезнең белән бергәләп. Хәл белергә теләсәгез, йөрегез лә килгәләп. Хәл белергә теләсәгез, йөрегез лә килгәләп. Оп! Җырлап узды минем гомер, сезнең Тере легенда Хәмдүнә Тимергалиева. Берәү генә һәм кабатланмас бер штук. Хәмдүнә Тимергалиева. Тимей мин сиңа микрофон бирергә куркып тора. Күңелемдәге җылы сүземне әйтәсем килә, сезнең алда, халык алдында Салаватка. Яшәешемне, гомеремне озынайтканың өчен зур рәхмәт. Җырларымның гомерен озынайтканың өчен рәхмәт. Мең яшә. Матурсың кеше буларак. Батыр бул. Салават бик бай. Беләсезме нәрсәсе белән бай? Күңел чисталыгы белән. Ходай Тәгалә аңарга күңел чисталыгы бүләк иткән. Бик зур байлыгың бар. Рәхмәт сиңа, мең яшә. Моны мин чын күңелдән әйттем, дөресен. Дөрес итеп аңла. Хәмдүнә Тимергалиева. Берәү генә һәм кабатланмас. Безнең театрда бик матур традицияләр бар. Без аларны бер дә бозмыйбыз. Ел саен э, булып тора туган көннәр, юбилейлар булып тора, әллә нинди э, хәлләр, әллә нинди чаралар. Менә узган елда өч юбиляр бергә булды. Э, Хәмдүшкә 65. Хәмдүш дип аны мин генә әйтәм. Чөнки без шулай аның белән сөйләштек. Сез фәлән әйтә күрмәгез. Сезгә ул миңа гына әйтергә кушты. Хәмдүшкә 65, Фирзәргә 55 булды. Ядкәр Закаревичка 55 булды. Аллага шөкер, быел расходлар әзрәк, быел бер генә юбиляр. Таһир Гайнуллинга 30. Менә шушы малайга, бу бит ыштансыз малай сымак кына. Моңа бит инде 30 яшь биреп булмый. Менә Гайнуллин, будильник кычкырды, уяндык инде. Менә Салават үзе төшеңдә нәрсә турында хыялландың, шуны әйтеп күрсәт инде. Нәрсә булды? Костюм кирәк! Вот костюм турында хыяллана. Эй, кешегә бик аз кирәк инде бу дөньяда. Көтеп тор костюмны, хәзер төшер һавадан. Так алдалый бу. Күптән костюм төшсен инде. Төшә бит. Бит алдашмыйм. Тахир бу сиңа. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Вот сиңа. Менә костюм киясе килгән икән. Күлмәге дә бүләк. Миңа да төшмәс микән? А ботинка? Ботинкасы юкмыни? Әле бит әле ботинка турында сүз булмады. Аяклар размеры бер тирә. Салмыйсыңмы? Бераз мамык тыксаң башына. Рәхмәт, Салават Закич. Үзеңә рәхмәт. Карагыз әле, сезнең рәхмәт турында җырыгыз бар бит әле. А? Рәхмәт турында җырыгыз бар бит әле. Шуны җырлап китсәм, мин бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Ярар, үзегезгә рәхмәт. Юбиляр Давай, Ядкәр Закарович. Өстенә кисен, кидер әле, кидер. Инде нигә көннәр буе, инде нигә көннәр буе мәхәббәттән шашып йөрим. Ярдан чыккан диңгез кебек, ярдан чыккан диңгез кебек, күңелемнән ташып йөрим. Күңелемнән ташып йөрим. Мәхәббәттән үсеткәнең өчен, уйларымны тилерткәнең өчен, рәхмәт сиңа, җаным, рәхмәт сиңа. Синең белән кабат күрешүләр, иркәләүләр, назлап үбешүләр, насыйп булсын тагын, насыйп булсын тагын, рәхмәт сиңа. Юллар күпне очраштырды, юллар күпне очраштырды, ә мин сине күрми идем. Көннәр төннәр буе болай, көннәр төннәр буе болай, сине уйлап йөрми идем. Сине уйлап йөрми идем. Мәхәббәттән исерткәнең өчен, уйларымны тилерткәнең өчен, рәхмәт сиңа, җаным, рәхмәт сиңа. Синең белән кабат күрешүләр, иркәләүләр, назлап үбешүләр. Насип булсын тагын, насип булсын тагын. Рәхмәт сиңа. Син иң затлы шәраб кебек, син иң затлы шәраб кебек, бу мәхәббәт көчле икән. Яратудан бөтен йөрәк, яратудан бөтен йөрәк янып бетәр төсле икән. Янып бетәр төсле икән. Мәхәббәттән исеткәнең өчен, уйларымны тилерткәнең өчен, рәхмәт сиңа, җаным, рәхмәт сиңа. Синең белән кабат күрешүләр, иркәләүләр, назлап үбешүләр. Насип булсын тагын, насип булсын тагын. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сезгә, дуслар. Фәрит абый, Рәшит дустым, Рәис Мөхтәрәмович. Альфред, сиңа рәхмәт, кызлар, сиңа рәхмәт, Ифат, сиңа рәхмәт, Алина, сиңа рәхмәт, Андрей, сиңа спасибо, Владимир, сиңа рәхмәт, Ядкәр Закарович, сиңа зур рәхмәт. Эш, әйтәсем эш әйтеп бетердем, булды. Рәхмәт әйтә торган җыр булды бу. Эй, әле бетмәгән икән. Рәхмәт, ям. Амин, амин, шулай булсын. Ой. Ты что здесь ходишь? А, это моя женщина. Бездән белән беләсең, кайчан таныштык, кайда? Контактта. Владиславна, я тебя люблю. А, әллә кемнәр бар икән бүген. Контактта. Башта контакт булды, аннан таныштыгыз мени? А, интернетта, а, аңладым. Эй, бозылдым. Ай, ничек, мә, син бит инде штрафка хәзер, инде бүген син бер 10 меңлек штраф эшләдең хәзер, минем белән сөйләшеп менә. Юк. Менә синең сымак хатыннар була дөньяда, теге. Үзләренә үзләре проблема ясый торган. Шул турыда бер җыр җырлыйм әле. Бер хатын кергәндә кибеткә әйтә икән, минем аяк размеры 37-нче, миңа 35-нче размерлы туфли бирегез әле, дип әйтә ди. Нишлисез сез? Сезгә бит бик кыен булачак, сез аягыгызны кысачак, сезгә уңайсыз булачак. Булсын, булсын, барын да беләм мин. Өйгә кайтсам, исерек ир, балалар ашалмаган, килмәгән, мәктәпкә әзерләнмәгән, эштә проблема, зарплата әз, квартплата түләнмәгән, налогы күп, тегесе бар, монысы бар. Менә, менә болай минем проблема дип әйтә. Шул чак интегеп яшим, менә көне буе шушы туфлине киеп йөргәч, кич кайткач шушы ботинканы салып җибәрәм. Миңа да бер рәхәт булырга тиеш бит, дип әйтә. Менә шулай итеп кайсы бер хатын үзенә үзе проблема ясый һәм үзенә үзе рәхәтлек тә китерә. Җыр шул турыда. Көнләшүләреңә синең йөремен исем китеп, арага ятлар керә дип уйлый аласың ничек? Шикләнеп әллә ниләргә әрнетмәле йөрәкне, дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Шикләнеп әллә ниләргә әрнетмәле йөрәкне, дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Утлардан ким дисең мәллә, иркәм безнең сөюләр. Нинди җилләр иссәләр дә сүрелерлек түгелләр. Шикләнеп әллә ниләргә әрнетмәле йөрәкне, дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Өйләребез балкып Калып тора кулларыбыз кулларда. Шәм яктысы күренми ул, бәхет тулы булганда. Шикләнеп әллә ниләргә әрнетмәле йөрәкне. Дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Шикләнеп әллә ниләргә әрнетмәле йөрәкне. Дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Дөрләп янганда учаклар шәм яндыру кирәкме? Шәм яндыру кирәкме? Тоха! Шәйләп сөйләшегез. Таһир Нурахметович булам мин. Гайнуллин. Алла, мин бит сине болай беренче күрәм. Юбиляр. Давай, утыр, юбиляр утырып тор. Әй, утырып торсыннар, матур иттереп. Почти колхоз председателе инде. Директор булсам, мин өч көндә тотмыйм сезне. Менә алларыңа чәчәк куям. Мин бит һәйкәл түгел, үлмәдем әле. Ник минем алга чәчәк куясың? Бар кереп ки! Алла, Алла. Шт, отсюда бар. Ярай инде юбиляр. Или чәй япшык. Әткә Закарович. Юбиляр бит, ярый, ярый. Килеш, нишләсен дә. Давай син җырла. Күп сөйли башладың. Сәгать тә бара инде уже. Как скажешь, шеф. Бүген әллә нинди теге җырлауның әллә нинди нәрсәдер эшлим бүген. Теге кәеф тә әйбәт, кәеф әйбәт дигәч теге. Җырлыйсы килеп тора. Нәрсәдер яңгышкан урыннар күп булды, ялгышкан җирләр. Шуңа күрә гафу итегез инде. Беренче көнне алтысында башлангач, бер кеше әйтә ди, быел Салаватның концерты ерунда икән, ул вообще җырлый белми икән дип әйтә ди. Син бардыңмыни дигәч, юк, мин бармадым, күрше барган иде, кайткач җырлап күрсәтте дип әйтә ди. Шуңа теге сыйфаты шулай гына бүген минем чыгышымның. Шуңа күрә андый-мондый җирләр булса, гафу итегез. Үзем турында теге үз үземне алдап, син беләсеңме, миңа бит, миңа бит, миңа бит быел 18. Өч тапкыр. Әйе, өч тапкыр, шулай шул. Миңа быел 54, менә өч тапкыр 18-ең 54 була. Шуңа күрә барыбер өч ничә тапкыр булса барыбер 18. Җыр шул турыда. Миңа һаман 18. Гомер үтә, көзләр җитә, яшь бара диләр имеш. Йөрәк картаюны белми, гел унсигездә килеш. Ярсып тора, ташып тора, җанда сөю хисе без. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Ярсып тора, ташып тора, җанда сөю хисе без. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Басып яшәү, яшәү түгел, дөрләп янарга кирәк. Яшь чактагыдай һаман ут, һаман ут әле йөрәк. Ярсып тора, ташып тора, җанда сөю хисе без. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Картаюны белми күңел, чәчләрдә генә көмеш. Яшь барган саен гомерләр кадерлерәк мең өлеш. Ярсып тора, ташып тора, җанда сөю хисе без. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемдә 18. Ярсып тора, ташып тора, җанда сөю хисебез. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемдә 18. Миңа 54 булса да, йөрәгемдә 18. Булдымыни? Бик матур булды, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, төш турында бик матур сөйләштек. Чынында безнең яшәешебез, яшәешебез, гомеребез төш сымак кына. Менә кеше төш күрә. Ул әлбәттә төш күргәч, иртән торгач инде якын кешесенә сөйли. Әлбәттә төшне матурга юрарга кирәк. Татар юрап китерер ди. Шуңа күрә төшне һәрвакытта матурга юрарга кирәк, ничек кенә булса да. Кайвакытта төш күрәсең, төннәр буе саташып бетәсең, күрмәгән әйбер калмый, ләкин аны уянгач, торгач сөйләп булмый, чөнки аның башы да юк, уртасы да юк, азагы да юк ул төшнең. Мин сезгә дә, үзебезгә дә шундый гомер телим. Гомерегез, гомеребез сөйли алырлык матур төш сымак булсын. Гөрләвекләр ташып аккан кебек, гомеркәйләр ага да ага. Вакыт җитми, эшләр кала диеп, бәндәкәйләр чаба да чаба. Әй, дускаем, сабыр бул, булганына шөкер кыл. Ашыгып, ашыгып, эшең пешмәс, сабырлыкка ни җитмәс. Әй, дускаем, сабыр бул, булганына шөкер кыл. Ашыгып, ашыгып, эшең пешмәс, сабырлыкка ни җитмәс. Дөньясы да тора гел буталып, күңел кырып куя кайвакыт. Бирсен Ходай илнең тынычлыгын, йөрмә хәсрәт бездә буталып. Йортта булсын тынычлык, бер-беребезгә булышып. Яшик без, яшик без гөр килешеп, бәрәкәткә ирешеп. Үкенерлек түгел үткәннәргә, акрын гына җилләр искәнгә. Көзге җимеш татлы була имеш, мул җимештән Ходай бирелеш. Мин канәгать һәр көнгә, кичәгемә, бүгенгә. Һәрвакыт канәгать көннәремдә, яшәт Раббым гомергә. Вадим Фатхинуров, Андрей Кошкин, Алина Яконина, Ильфат Шайхов, Альфис Галиуллин, Гүзәлия Муксинова, Фирдәк Шимбетов, Эсән Галямова, Разил Исмагилов, Тахир Гайнуллин, Ядкар Закаревич, Рустам Рустам һәм Тахир Хамзиннар. Әй, дускаем, сабыр бул, булганына шөкер кыл. Ашыгып, ашыгып, эшең пешмәс, сабырлыкка ни җитмәс. Йортта булсын тынычлык, бер-беребезгә булышып. Яшик без, яшик без гөр килешеп, бәрәкәткә ирешеп. Без канәгать һәр көнгә, кичәгемә, Киләчәгемә, бүгенгә. Һәрвакыт канәгать көннәремдә Яшәт Раббым гомергә. Һәрвакыт канәгать көннәремдә Яшәт Раббым гомергә. Салават җыр театры һәм ике легенда. Дилдәр Мортазин һәм Хәмдүнә Тимургалиева. Сез сау булыгыз. Безнең тагын да бер тамаша калды. 21-ндә килегез, бергәләшеп бу сезонны тәмамларбыз. Сез сау булын, чәчен, рәхмәт сезгә. Сез сау кайтып китегез.